Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл хатын-кыз Мәрьям Идрис кызы Ярлыгаева каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны Димитровград шәһәреннән Халида Исмаил кызы Аюпова котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыга. 1982 елның 7 февралендә Николаевка районы Зур Чүрекле авылында яшәп килүче Аюповлар гаиләсе Румия апа белән Идрис абыйның икенче балалары булып, кызлары Мәрьям туа. Балага Мәрьям дип исем бирүме нык йыгынты ясады икән. Ул кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш, тыйнак, сабыр, мөлаем, кешеләргә ярдәмгә ашкынучы булып үсте. Зур Чүрекле авылы мәктәбен тәмамлап, Самара шәһәренең персонал белән идарә итү институтында югары белем алды. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, паспорт виза хезмәтендә эшләде, кешеләргә паспортлар алырга ярдәм итте. Аннары абысының пекарнясында финанслар эше буенча директор вазифасында үтәде. Җитди, гадел һәм гади булу сәбәпле хезмәттәшләренең, дусларының да хөрмәтен, ихтирамын яулады. Кушкан эшне җиренә җиткереп эшли белүче хезмәткәр кайда гына эшләсә дә билгеле хөрмәт казана. Менә минем сеңелем дә нәкъ шундыйлар арасыннан. Үзенең тормыш юлында яраткан яры, киявебез Рамилне очратып, 2010 елда матур гаиләләрен кырдылар. Бер-бер артлы якты дөньяга үзләре сыман ук бик матур балалар, уллары Илдарны, кызлары Ранияне тудырдылар. Гаиләдә кадерлебез мәхәббәт хисе татыган, тугрылыклы тормыш иптәше дә, бик ягымлы әни дә була алды. Гаилә учагын саклаучы кеше өйдә торырга тиеш дип, Рамил аны балаларны тәрбия итәле дип өйдә калдырды. Бүген ул аларны мәктәптән, ирен эштән көтеп, матурлык, пөхтәлек булдырып, чын хуҗа бикә булып тора. Кадерле сеңелем, бүген сиңа карап без бары сыкланып, горурланып яшибез. Матур туган көнең котлы булсын. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Яраткан тормыш иптәшең Рамил белән алда да бер-берегезне яратып, бриллиант туйгызга кадәр парлы канат кагып яшәсәгез иде. Ниләр генә булмасын бу авыр тормышта, белеп яшә. Синең янәшәңдә гаиләң булыр. Без барыбыз да сине бик яратабыз, алтыным. Син әле бик яшь һәм чибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гөнаһсыз йөрәк парам, нәфислеген, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә, тормышыңнан тәмнәр табып мәңге-мәңге рәхәт яшә. Котлы булсын сеңелем туган көнең, мин ихластан сине котлыймын. Бүләк итеп матур бәйрәмеңә иң матур җыр сиңа юллыймын. Кадерле Мәрьям Идрисовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Дусларың, ява кытлау гүл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың барында эзләгән
тапқан алтын қолларың секелтәсіз болмағандыр. Өткен юлларың өзің әйбәт болғаш міне, бик көпі досыларың. Туған күнде зырлайбыз, шын көңелден құтлайбыз. Өтақ өмір қысқара деп мұңайма, мәңгі яш бол қарытайма. Бүгінгедей кел елмайсын, нұрлы езлерің, бақытлар серпіп қарасын. Әр шақ көзлерің, туған күнлер қобатлансын. Тағын да тілеклерні қабыл етіп,